6 ноябрь көнне безнең өчен бик кадерле булган кешебез, яраткан тормыш иптәшем, сөекле әниебез, газиз әбикәем Кадрова Галия Үмәр кызы үзенең юбилейлы туган көнен каршылый. Шул уңайдан без якыннары бергә җыелып, яраткан тормыш иптәше Равил, кызы Гөлнур, кияве Ильяс, оныклары Илнур һәм Амина, Янгазовлар һәм Имангуловлар гаиләләре җылы теләкләребезне җиткерәбез. Күңелебезне җылытучы, җаннарыбызга яшәү көче өстәүче, сөекле кешебез Николаевка районы Курмаевка авылында якты дөньяга аваз сала. Кечкенәдән үк сабыр, тырыш, ягымлы, гадел булып үскән кыз укытучы булырга хыяллана. Шуңа да мәктәпне тәмамлап Сингели шәһәренең педагогия училищесында һөнәри белем ала. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак ул янәдән туган авылына кайтып, үз мәктәбендә 25 ел буена намуслы хезмәт куеп, лаеклы ялга чыга. Ул укыткан барлык укучылары да аны гел җылы сүз белән генә искә алалар. Еш кына шалтыратып, хәлләр белешеп, рәхмәтләр укыйлар. Без тормыш иптәшем белән сикәлтәле тормыш юлларын кулга-кул тотышып уздык, дип дәвам итә сүзне тормыш иптәше Равил Измаилович. Икәү гел бергә булганга, бар авырлыкларны да җиңеп, кечкенә шатлыкларны да олы итеп кабул итә алдык. Барысы өчен дә бүген сиңа кадерлем рәхмәт укыйм. Яраткан хатыным, менә синең юбилеең җитте. Син үзең дә матур кеше булганга, бу юбилеең бик килешеп тора үзеңә. Рөхсәт ит кытлап, ярату сүзләре җиткерергә. Син минем тормышымның асыл мәгънәсе бит. Рәхмәт бу тормышымда булганың өчен. Аллаһыбыз кешеләрне яраткан паралап. Ялгыз булмасыннар дигән, йөрмәсеннәр моңзарлап. Туганда ук язмыш язган үз тиңнәрен тапсыннар. Вакыты җиткәч җегетләр, кызлар эзләп чапсыннар. Яшьлек бер генә килә бит. Безнең дә булды ул чак. Үпкәләүләр, килешүләр, ярату, җылы кычак. Инде дистә еллар буе тату гомер итәбез. Мәхәббәт һәм хөрмәт белән шушы көнгә җитәбез. Купшы сүзләр әйтмәсәк тә күзебездән күренә. Җитәкләшеп менеп барыш тормышыбыз үренә. Мәхәббәтебез җимеше яраткан балаларыбыз. Кайгыда да, шатлыкта да уртак безнең юлыбыз. Гаилә өчен җанын, тәнен әзер бит ул бирергә. Язсын сиңа һәр вакытта сау-сәламәт йөрергә. Парлы канатыбыз белән бик озак яшигәле, тормышыбызның бары тик берсен ачкан мәле. Оныклар сөю бәхетен бар бит әле татыйсы, ир яңадан улым диеп, кызым диеп атыйсы. Оныкчаларыбызны да язмасмыни күрергә, ак әби, ак бабай булып җитәкләшеп йөрергә. Тормышыбыз шәшагатсын, күп булсын җимешләре, Алла бирсә барыбызның гөрләп барсын эшләре. Юбилеең котлы булсын, син бит безнең зур терәк, барысы өчен рәхмәт әйтеп, син диеп тибә йөрәк. Кадерле әниебез, яраткан әбекәем, без дә әтиебезнең сүзен дәвам итеп, котларга сине керешәсебез килә. Син безнең өчен бу тормышта иң кадерле кешебез. Барысы өчен мең рәхмәт әйтеп, түбән генә башыбызны иябез. Бүген нигә күңелләр шат, ни бар кеше сөйкемле. Кояш таныграк елмая нәк әниләр шикелле. Ник дисезме? Чөнки бездә бәйрәм бүген, тантана, мәҗлесебезнең түрендә иң әйбәт ана. Һәр кешегә үз әнисе әйбәт инде дисезме? Безнеке тагын да әйбәт. Сез шуны белмисезме? Тормыш бит ул тирән диңгез, тыныч кына тора алмый. Һәр минуты, һәр сәгате гел бер төрле була алмый. Язмыш бабай әниемнең сыный сабырлыгын да, рәхәт көннәрендә бирә авырлыгын да. Әни, гаиләм белән сине без бик тә яратабыз. Синең янда борчуларны, шикләрне таратабыз. Хөрмәтле Галия Үмәровна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Şöhrət məngə yaşən, kəy sinə rəxmət.
яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Син туганда кояш туган, агачка кошлар кунган, туган көнең белән әникәем, еллар суда якса да мәңгегә синең белән тугрылыклы газиз йөрәгем. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән сине, кошлар сайраган чакта, котлый таңның назлы җилләре, синең сылы йөзең күк дөньяны ямгә күмеп, чәчкә аткан бәхет гөлләре. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнкәй сиңа рәхмәт. Чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт